Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Бүген без сезнең белән милли мәгариф турында сөйләшәчәкбез. Ә кунагыбыз Татарстан Республикасының Мәгарифне үстерү институтының татар теле һәм әдәбияты кафедрасы мөдире, Татарстанның атказанган укытучысы, филология фәннәре кандидаты, Россия Федерациясе югары мәктәбенең атказанган хезмәткәре Рәсимә Рауил кызы Шәмсетдинова. Хәерле көн, Рәсимә ханым! Хәерле көн! Рәсимә Рауиловна, без сезне бу очрашуга күптән көттек һәм безне иң борчыган, иң кирәкле мәсьәлә турында, милли мәгариф турында сөйләшәбез бүген. Һәм сез менә гомер буе үзегезнең эшчәнлегегез дәвамында әлеге тема өчен дә кайнаган шәхес дип әйтәсем килә минем. Сез шушы милли мәгариф темасын, татар теле һәм әдәбиятын өйрәтү проблемаларын башыннан ахырына кадәр беләсез. Менә бүгенге көндә шушы безнең туган телебез татар телен өйрәтү мәктәпләрдә һәм югары мәктәпләрдә ничек тора? Менә сез әйттегез, милли мәгариф дидегез. Чынлап та без бик бәхетле халык, чөнки без үзебезнең милли мәгариф турында сөйләй алабыз. Сөйләшә алабыз. Милли мәгариф тарихы турында китаплар язылды. Һәм менә бу үзегенә дә, шушы факт булу үзегенә дә бүгенге көндә безнең татар теле әдәбияты һәм гомумән милли мәгарифнең алга таба да көн үзәгендә булырга тиешлеге турында сөйли. Без мин берничә сүз белән генә үзебезнең кафедра турында башта әйтеп китәсем килә. Мәгарифне үстерү институты турында әйтеп китәсем килә. Бу институт революция булганнан соң ук төзелгән институт һәм ул вакытта ук чынлап та укытучыларның квалификацияләрен күтәрү, белемнәрен арттыру өстендә эшләү ихтыяҗы бик зур була. Укытучыларны киредән әзерләү, икенче предметларга күчереп әзерләү, чөнки уку системасы үзгәрә һәм менә шушындый бик мөһим функцияне ул чорларда мәгарифне үстерү институты ул башка чатала бик күп төрле исемнәр була. Үзгәрде инде. Үз юлында бик күпләр аны ИПКРУ буларак беләләр. Берничә мәртәбә атамасы үзгәргән институт, ләкин функциясе бер вакытта да үзгәрмәгән. Һәм менә бу институтта милли мәгарифкә чын мәгънәсендә хезмәт иткән кешеләр эшләгәннәр. Татар теле кафедрасы һәр вакытта да алгы рәттә булган һәм ул татар теле әдәбияты укыту юнәлешендә генә түгел, ә милли мәгарифне саклау юнәлешендә дә зур эшчәнлек алып барган. Бүгенге көндә дә безнең татар теле һәм әдәбияты кафедрасы институттагы мөгаен иң яш һәм иң көчле кафедраларның берседер дип әйтәсем килә. Чөнки нигездә кафедрада хезмәткәрләр барысы да филология фәннәре кандидаты. Алар һәр берсе зур хезмәт юлы үтеп килгән кешеләр кафедрада мәктәп этабыннан алып вуз этабы һәм инде менә шушы укытучылар белән эшләү нияте белән әлеге кафедрага килгән укытучылар. Бүген кафедраның төп эшчәнлеге булып тора укытучыларның белемен күтәрү юнәлешендә эшләү. Замана кызу темплар белән үзгәрә. Һәр вакытта да дәреслекләр дә бу темплар артыннан өлгереп бетә алмыйлар. Ә укытучы менә шушы темплардан калмыйча, шушы темпларны темпларда барып укучыларга һәм гомумән җәмгыятькә бөтен булган яңалыкны җиткереп барырга тиеш. Шуңа күрә әлеге функцияны менә мәгарифне үстерү институты башкарып килә. Тыйнак кына институт, гәрчә мәгариф өлкәсендә аның хезмәтләре гаят зур булса да, һәм ул бик кирәкле функцияны башкарып килсә дә. Безнең нигездә эшчәнлегебез әйткәнемчә укытучының белемен күтәрү юнәлешендә эшләү, ул төрле ысуллар белән алып барыла. Семинарлар, түгәрәк өстәлләр, вебинарлар, курслар, укытучылар белән очрашуда эш төрләренең бик күпләре файдаланыла һәм безнең карашыбызга укытучылар бу курслардан, бу вебинарлардан, семинарлардан үзләренә кирәкле мәгълүматны туплап алып китәләр. Үзебез дә көн кадагыннан калышмаска тырышабыз, мөмкин булган кадәр үзебезнең квалификацияны күтәрү юнәлешендә дә эшчәнлек алып барабыз. Ә менә әдәбият, татар теле һәм әдәбиятын укыту нинди каршылыклар белән чыгы бүген? Татар теле һәм әдәбиятын укыту өлкәсендәге мәсьәләләрне мин бүлер идем ике юнәлештә. Беренчесе аның ихтияҗ булмау дип аңлатабыз.
икенчесе аның нәкъ менә укыту ысуллары һәм укыту осталыгы на бәйле рәвештә. Татар теле һәм әдәбияты укыту һәм ул фәнгә фән белән кызыксыну бер яктан шактый кимеде кебек. Ләкин милли мәгарифтә һәм милли мәктәпләрдә әлеге юнәлештә эшчәнлек алып бару, укыту һәм гомумән аның белән кызыксыну миңа гомумән кимемәгән кебек тоела. Чөнки төрле конкурслар, төрле ярышлар, олимпиадалар, укучылар белән башка төрле очрашуларда укучыларның ни дәрәҗәдә татар телен, әдәбиятын яратып сөйләүләре, яратып искә алулары, яратып эшләүләре күзгә ташланып тора. Билгеле, глобализация чоры дибез, чынлап та бүгенге көндә бик күп телләрнең язмышлары каядыр куркыныч янаган чорда яшибез без. Һәм мәгълүматлар күрсәткәнчә 90-нчы елларда безнең Россия күләмендә генә дә 9 тел үле телләр рәтенә күчкән. Димәк, бу милләтем юк дигән сүз. Әлбәттә. Бу бик куркыныч һәм бик кызу темплар. Дөрес, дөнья күләм бу телләрнең югалу темплары күпкә күбрәк Россиягә караганда. Менә шул күзлектән чыгып карасак, бүгенге көндә яшь буынның телгә мөнәсәбәте бәлки җитдирәк булырга тиештер кебек тоела. Шушыны аңлату, чынлап та туган телнең ни дәрәҗәдә кеше тормышында мөһим икәнлеген таныту юнәлешендә укытучылар гына түгел, җәмәгатьчелектә эшләргә тиеш дип уйлыйм мин. Безнең республикада бу мәсьәләне җитәкчелектә һәм җәмәгатьчелектә яхшы аңлый. Без моны кабул иткән бик җитди документлардан, бик җитди карарлардан күрәбез. Һәм бик еш кына ишетергә туры килә. Карар кабул итә дә шулай онтыла дип. Ләкин шунда без уйламыйбыз. Ә карарны кабул иткәннән соң аны тормышка ашыру үтәү һәр татарның үзенең бурычы түгел микән милләте каршында? Без һәрберебез үзебезнең татарлыгыбызны белеп, аның белән горурланып һәм аның аңа киләчәктә дә менә шушы горурлык хисе булырлык татар милләте вәкилләрен үстерергә бурычлы кешеләр булып торабыз. Чөнки алдагы буыннар безгә бүгенге көндә татар мәгърифәтен китереп җиткергәннәр икән. Димәк, алдагы буыннарга бу мәгърифәтне җиткергә тиешле кешеләр без. Шул бурычны, шул вазифаны өстебездән төшермәсәк икән һәм аның бик җаваплы вазифа икәнлеген аңласак икән. Кемнәндер көтеп утырып, бер карар да һич шиксез үзе аякланып, үзен үтәргә тырышмаячак. Әлбәттә. Кабул итү мөһим. Җитәкчелекнең аңлавы мөһим һәм шуңа баруы мөһим. Тормышка ашыру безнең бурыч. Тормышка ашыру безнең бурыч. Һәр татарның бурычы. Рәсмир Әүлемна, менә сез сөйлисез әйбит. Соңгы вакытта миңа калса, теге безгә килгән хәбәрләр буенча да күренә инде, Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә дә татар теленә мөнәсәбәт күпкә яхшырды. Ничектер якшәмбе мәктәпләре барлыкка килде, мәктәпләрдә татар телен укыта башладылар. Менә шушы укытучылар сезгә килеп белемнәрен күтәрә алалармы? Ниндидер өстәмә белем ала алалармы? Һич шиксез, менә без инде чит илләр турында әйтә алмыйм, чөнки андый ихтыяҗ, андый мәктәпләр аларда эшләми бит инде, бик якшәмбе мәктәпләре генә бар. Һәм андагы якшәмбе мәктәпләре дә алар безнең белән әлегә элемтәдә түгел. Гәрчә үзебезнең Татарстан Республикасындагы якшәмбе мәктәбе белән без тыгыз элемтәдә эшлибез. Әле менә без 3 ел элек андагы укытучыларның квалификациясын күтәрү курслары үткәреп, аларда эшләп кайттык. Һәм даими һәр чарада без бер-беребезгә мөрәҗәгать итеп, бер-беребезгә ниндидер киңәшләр биреп, тыгыз элемтәдә эшлибез. Һәм әйтергә кирәк, бу яктан безнең Татарстан бик бәхетле, чөнки шундый якшәмбе мәктәбе булдыру һәм шундый дуслык йорты булдыру бик күп төбәкләр өчен, республикалар өчен хыял булып кала бүгенге көндә. Россия регионнарында яшәгән татарларга килгәндә, минем аларга бик теге олы рәхмәтем, чөнки нәкъ менә Россия регионнарында яшәүче милләттәшләребез безнең үзләренең татар булулары белән бик нык горурланып, һәм алар мөмкин булган дәрәҗәдә үрнәк булып шул төбәктә алар һәр вакыт шушы позицияны саклап яшәргә тырышалар. Ул бик күңелле күренеш, һәм менә безнең әлегенә
курсларыбыз бітті, мына сентябрь башында гына бітті. Курсларыбыз регионда оқыта торган татар тілі һәм әдәбияты оқытучылары белән квалификация курслары үткәрдек. Без алар белән вебинарлар үткәрәбез. Без аларга қолдан килгән кадәр методик ярдәм күрсәтәбез, методик әсбапларын аларга җибәрәбез. Безнең эшче төркемебез бар. Шул эшче төркемендә даими рәвештә киңәшләр биреп, бер-бер белән фикер алышып яшибез. Узып киткән уку елы бу бит инде өйдә торып укыдылар. Әйе. Менә бу татар теле укытучылары өчен бигрәк тә авырлык тудырды. Менә бу аның шешу еллары булачакмы, барманың шешу еллары? Беләсеңме, менә ул көтелмәгән әйбер булды. Гомумән алганда татар теле укытучыларының әзерлеге, татар теле укытучыларының методик яктан мөмкинлекләре шактый бай. Башта алар каушап, юалып калдылар, чөнки мин үзебез үткәргән квалификация күтәрү курсларыннан гына чыгып әйтәм, безнең нәкъ шул чорда квалификация күтәрү курслары башланды. Без аларны чакыра алмадык, һәм без аны онлайн режимда, дистанцион режимда башладык. Укытучылар каушап калдылар, ничек итеп кирип китәргә белмичә. Бик күп булды инде шундый борчылулар, ләкин карыйм, бер атнадан укытучылар үзләрен кулга алдылар, эш режимына күчтеләр. Безнең татар теле әдәбияты укытучылары бик мобильләр бит. Әлбәттә. Алар бик тиз үзгәрә алалар, бик җиңел генә кирип китә алалар һәм һәр вакытта үз эшләренә бик җаваплы карыйлар. Шуңа күрә алар менә бу авырлыкны тиз генә үтеп чыгып эшләп киттеләр. Әйе, безнең моңа әзерлегебез юк иде, безнең платформабыз юк. Мәгаен бу платформа тудыру, булдыру ул безнең иң мөһим бурычларыбызның берсе. Дөрес, дәүләт теле буларак татар теле укыткан укытучыларга җиңелрәк булды, чөнки безнең сәлам укыту методик комплектының платформасы бар, сайты бик әйбәт эшли. Һәм менә шул вакытта без әле сынап карауга катнашмаган укытучыларны да, укытучыларга да логин парольләр эләшеп, алар шушы платформада эшләп, сайтлар белән эшләп, җиңел генә ситуациядән чыктылар. Безнең башка юнәлештәге татар теле укытучыларына да бар иде мөмкинлекләр. Мисал өчен, Мәгариф вакыт нәшриятында татар төркемнәре өчен чыккан дәреслекләрнең аларның бар электрон версияләре дә, аларның бар сайтлары да. Икенче мәсьәлә, менә шуны пропагандалау, мәгълүмат җитмәү, шулар белән эшләргә өйрәтү юк. Мисал өчен безнең укыту методик комплектының авторлары укытучылар белән һәр даим очрашып торып, алар шушы дәреслек белән эшләү, аның сайтына ничек чыгу, аның платформасында ничек эшләү, нинди мөмкинлекләре барын пропагандалап йөриләр. Менә бу очракта мәгаен нәшриятлар да үзләре чыккан дәреслекләрнең ничек эшләп китүләрен белән кызыксынып, укытучыларга шушындай мастер-класслар үткәргәндә алар югалып калмаган булырлар иде. Ләкин минемчә алар бурычларын бик теге уңышлы үтәп чыктылар. Башта гына булды ул каударлану, каушау, әти-әниләреннән ниндидер шундый ризасызлыклар булды. Алга таба ул мәсьәләне алар кичеп чыктылар. Шуңа күрә киләчәктә Алла бирсә уңыш эшләп, бу уңыш эш дәвам итәр. Әле дөньяны кем белгән? Шулай, дөнья хәлен белеп булмый, һәр ситуацияга әзер булырга кирәк. Һәм шуңа күрә без менә курсларны үткәргәндә дә хәзер инде катнаш курслар үткәрәбез. Укытучылар курслар аркылы булса да, менә бу эшчәнлекне белсеннәр дип, бер эше дистанцион булса, бер эше аның онлайн режимда, һәм бер эше аның әнә шул виртуаль стажировкалар формасында үткәрелеп барыла. Һәм укытучылар, минемчә, бу формадан канәгат. Дөрес, әле камилләштерү кирәктер, камиллекнең чиге юк. Әлбәттә. Аның өстендә эш алып барыла. Рәсмә Рәүлевна, менә безнең республикада ике дәүләт теле, татар теле һәм рус теле. Һәм миңа калса һәрбер җитәкче ике телендә камил белергә тиештер. Нинди милләт булуына карамастан. Һәм менә сез шушы эшлекле татар теле дигән дәресләрне, курсларны уздырган галиме. Менә ничек кабул итәләр шушы татар теле курсларын? Бу безнең университет каршындагы югары мәктәптә үткәрелә торган курслар турында сүз бара. Әйе. Мин ике юнәлештәге хезмәткәрләр белән дә эшләдем, дәүләт теле буларак өйрәнүчеләре белән дә, һәм туган тел буларак өйрәнүчеләре белән дә. Һәм әйтергә кирәк,
Менә минем ниндидер шундый бер фикрем бар иде. Дәүләт хезмәткәрләре алар шактый катгый, кырыс, эмоцияләрдән арынган кешеләр итеп. Ләкин мин бик нык ялгышканын аңладым. Менә курсларда йөргән бигрәктә туган теле буларак өйрәнүчеләр арасында тел белән генә түгел, мәдәният белән, тарих белән, әдәбият белән кызыксынучылар. Шул курслар кысасында, мәсәлән, дәрес үткәч, без тыңлаучылар белән бергә Тукай музейына бардык. Тукайның Клячкиндагы бүлмәсендә булдык. Без Тукай Кырлайга кайтып килдек. Андагы әдәбият музейларын барсында карап чыктык. Һәм алар хәзер дә инде төркем эшендә, менә шул татар дөньясында булган бөтен яңалыкларны күзәтеп, бер-берсенә җиткереп баралар. Аларның Клячкинда Тукай яткан бүлмәдә укыган шигырьләрен тыңлап, алар шигырьләр ятлап килгәннәр иде. Алар Тукайны шулкадәр матур аңлап, ишенә кирип укыдылар. Мин шунда уйладым, без бөтенләй үзебезнең тирә-якны аңламыйбыз икән. Әгәр дә идарәчеләр булып шундый кешеләр эшлиләр икән, димәк, безнең киләчәгебез бик бар әле. Һәм шулай ук бик кызыксынып өйрәнәләр дәүләт теле буларак өйрәнүчеләр. Алар телне белергә, аңларга һәм тырышалар, һәм алар моның мөһим икәнлекләрен, икенче милләткә ихтирам хисен иң беренче белдерү чарасы икәнлеген аңлап эшлиләр. Мин, мәсәлән, бик канагат калдым әлеге курсларны тыңлаучыларның безнең туган телебезгә һәм безнең татар телебезгә мөнәсәбәтләре белән. Менә бу курслар дәвамлы курслар мы булар? Дәвамлы курслар. Алар безнең менә хәзердә дәвам итәләр. Әле дә безнең тыңлаучыларыбыз килеп, менә инде курслар эш группа тыңлап киттеләр. Алга таба тагын әле махсус җитәкчеләр өчен генә төркемнәр алып барып, аларганы татарча белгәннәрен дә татар телендә матур чыгыш ясарга өйрәтү дигән максат куеп укыту планлаштырыла. Рәсми дәвелемдә менә 29 август көнне Милләт җыенында татар халкының гамәли стратегиясе кабул ителде. Һәм инде бу стратегиядә милли мәгарифкә зур төп урын бирелгән дип әйтәсем килә минем. Һәм менә шушы милли мәгариф, ул бит инде үзебездән дә тора. Менә нинди тормышка шуда нинди юлларын күрәсез сез? Стратегияне эшләүче кешеләр мөгаен бик нык эшенә кереп, тирән уйлап, аңлап эш иткәннәрдер дим, чөнки милли мәгариф булмаган милләтнең киләчәге юк. Һәм безнең әйткәнемчә, республика күләмендә кабул ителгән бөтен дәүләт документларының үзәгендә бар милли мәгариф. Безнең президентыбыз да, башка җитәкчеләребез дә моның бик мөһимлеген аңлап эш итәләр. Әйткәнемчә, менә моны тормышка ашыруның иң мөһим бер ысулы ул һәр татарның мин татар дип җан атуы. Һәм шушы жан ату процессын милләтенә файдалы итеп жан ату булырга тиеш. Ниндидер үзенең шәхси мәнфәгатеннән чыгып кына түгел, ә бәлки милләт өчен мин нәрсә эшлим? Татар милләте киләчәктә нинди була? Безнең милләт бүгенге көндә без әйтәбез, республиканың ул дәүләт теле дибез, ул титулы тел. Ләкин әгәр дә без битараф булсак, әгәр дә шушы стратегияда һәм башка документларда каралган карарларны һәр кеше үзенең төп вазифасы итеп, үтәүне вазифасы итеп алмаса, без титулы милләт булып та телебезне югалтырга мөмкин. Шуңа күрә документлар бик вакытлы кабул ителеп барылалар һәм һәр татар менә бу документны өйрәнеп, укып, нигезен төшенеп, аны ниндидер бер кагаз итеп кенә карамыйча, ә бәлки һәр татарның бурычыдыр аларны өйрәнү һәм аларны тормышка ашыру юлы турында башлау. Башта миннән башларга кирәк. Без яратабыз тирә-якны тәнкыйть итәргә. Менә минне мин тәнкыйть итеп җитешсезлекләремне күрсәм, шуннан чыгып нәтиҗә ясасам, аннан гаиләмә күчсәм, аннан туганнарыма күчсәм, нәселмә күчсәм, менә ул чын мәгънәсендә эш итү ысулы булыр иде. Рәхмәт. Рәсимә Равилевна, менә сез үзегезгә профессия итеп шушы татар теле һәм әдәбияты укытуны сайлагансыз. Менә шушы һөнәргә сез гомер буе тугрылыклы калгансыз. Үкенмисезме? Юк. Бер вакытта да үкенгәнем булмады. 70-нче елларда университетта татар бүлегендә укыганда да без үзебезнең аерым бер статуслы төркем икәнлегебезне аңлап укый идек. Чөнки безне татар дөньясының иң бөек затлары укытты.
иң әзерлекле кешеләр. Алар татарның алтын баганасы булып саналарда кешеләр бүген. Һәм аларга без, мин мәсәлән, шиксез рәхмәтле, алар безне шәхес буларак, шушы татар милләтенең шын шәхесләре буларак тәрбияләгәннәр. Һәм мин шул елларда да татар теленә, татар милләтенә ниндер башка факультет студентлары ягыннан да, укытучылары ягыннан да ниндер негатив күрмәдем. Ихтирам белән, хөрмәт белән карыйлар иде. Шуңа күрә мин бик дөрес профессия сайлаганмын дип уйлыйм һәм бер вакытта да үкенәм булмады. Әсим Мәрәевна, сезгә чын күңелдән рәхмәт әйтәсе килә. Менә шулай милләтне яратып, туган телне яратып кына калмыйча, аны башкаларга да җиткергәнегез өчен һәм башкаларда да шушы халкыбызның ана теле булган татар телебезгә мәхәббәт һәм хөрмәт тәрбияләгәнегез өчен исән-сау булыгыз. Һәм инде әңгәмәбез ахырында сезнең менә безне карап торучы татарларыбызга, милләттәшләребезгә әйтергә теләгән теләкләрегез нинди булар? Минем иң беренче теләгем татарлыгыбыз белән горурланыйк. Шушы горурлык хисен алдагы буыннарга тапшырыйк. Һәм алдагы буыннар өчен бик лаеклы буын үрнәк булып яшик. Һәм билгеле инде бүгенге көндә иң нык теләнә торган теләк ул сәламәт булыйк. Амин, шулай булсын. Бездә дә шундый ук теләктә калабыз сезгә. Исән-сау булыгыз, Алла бирсә, киләчәктә дә шушы дөнья студиясында очрашырга язсын. Рәхмәт. Уңышлар сезгә. Уңышлар сезгә дә. Исән-сау булыгыз. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта Татарстан Республикасының Милли мәгарифне үстерү институтының доценты, татар теле һәм әдәбияты кафедрасы мөдире, Татарстанның атказанган укытучысы, филология фәннәре кандидаты, Россия Федерациясе югары мәктәбенең атказанган хезмәткәре, Каюм Насыры исемендәге премия лауреаты һәм миндә Галимә яраткан хөрмәтле укытучыбыз Рәсимә Рауил кызы Шәмсетдинова булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.